Дуслар, карагыз әле, нәрсә бу? Бу бит шапылдавык, хлопушка. Атып карыйбызмы? Оппа! Ә сезнең дуслар, яңа елга шундый шапылдавыкны ясыйсыгыз киләме? Әйдәгез, бергәләп ясыйк әле. Моның өчен безгә кирәк булачак кагаз стакан, пычак, төсле кагаз, кайчы, кагаз тишкеч, шарны да онытмагыз. Һәм төсле скотч, ябыштырабыз без кайнар җилем белән. Дуслар, әйдәгез башлыйбыз. Алабыз кагаз стаканны, пычак белән аның төбен кисәбез. Сак булыгыз, бармакларны кисә күрмәгез. Җиңел итеп киселә ул. Опа! Төбе киселде. Хәзер алабыз шарны һәм аның өскелешен кисәбез. Булды. Карагыз әле нинди тишек. Хәзер кайнар җилем белән ул шарны кагаз стаканга беркетәбез, ябыштырабыз. Шарны кагаз стаканга кайнар җилем белән беркетәбез. Балалар, әкрен булыгыз, бармакларыгызны пешермәгез, яме? Сез җилем белән беркетегез, ә мин тылсым белән ябыштырып карыйм әле. Килеп чыгыр микән? Ничек уйлыйсыз? Әпсен, төпсен әйтмибез. Балалар, ябышты микән? Әйдәгез тикшереп карыйк әле. Килеп чыкты, тылсым эшләде. Ә сезнеке ябыштымы? Моның өчен алабыз төсле кагаз, кагаз тишкеч. Миндә мәсәлән кар бөртеге бар. Әгәр дә сезнең төрле рәсемле тишкеч булмаса, гади тишкеч белән ясап була, яисә кайчы белән кисә аласыз. Мин төсле кар бөртекләрен ясарга булдым. Ә син нинди төсне яратасың? Кагаз тишкеч ярдәмендә нинди мөгъҗиза ясап була? Карагыз әле. Хәзер шапылдавыкны бизибез. Мин төсле скотч алырга булдым. Ә син шулай ук төсле кагаз белән бизи аласың. Менә шундый матур бизә килеп чыкты. Атып карыйбызмы? Әйдә бергәләп атабыз. 1, 2, 3.